Иди, типа, ты чё, хочешь вторую Украину? Ля-ля-ля, вот такие комментарии мне. Да хоть третью Украину, хоть 10-ю Украину, хоть, блядь, 41-45, мне похуй, главное, от русни избавиться. Как вы его будете называть, я не знаю, хоть Иваном, хоть Толстым, хоть Пушкиным называйте, хоть Кудрявым, как хотите, хоть Лысым. Главное, башкорт белән татарга урыстан котылырга кирәк. Безгә шул гына кирәк, безгә башка бер нәрсә кирәге юк. Шулай торып, авылларны әйләнеп кайттым бүген мин. Ну, шул авыл тирәсен инде, авылларны дигәч тә инде. Шул тирәләрен карап кайттым да инде. Менә шулай карап куям. Мал, туарлар, бөтен әйбер бит инде рәхәтләнеп нәрсәкәй тотып яталар монда. Бездәгеләрдә бөтен әйбер колхозларда бер нәрсә юк. Колхозлар виш үлгән. Колхоз юк. Кайдан инән тишегенә колхоз бармыни? Колхоз юк, бер нәрсә юк. Бөтен нәрсә чучка фермалары заебали. Бөтен җирдә, блядь, чучка.